Су буе чират. Түбән Каманың газ хезмәтенә килгән шәһәрдәшләр шулай дип зарлана. Кешеләр борчыган сорауларын бирер өчен шалтырата алмыйлар. Шуңа мәсьәләләрен шишәр өчен газ хезмәтенә киләләр. Нәтиҗәдә анда шәһәр генә түгел, авыллардан килгән кешеләрдән дә зур чиратлар җыела. Моның төп сәбәбен хәбәрчеләребез дә ачыклады. Түбән Каманың газ хезмәте коридорында алма төшерлек тә урын юк. Һәрбер кеше үз проблемасы белән килгән. Барысы да абонентлар бүлегенә чират торалар. Торалар ул кешеләргә ордер инде. Яшьләргә инде. Бары җирең булмаса тагын. Эштә булмасаң, бары җирең булма. Ашыкмасаң, көтәргә була. Шулай эшчеләр күбрәк кирәк. Чиратта торучыларның күпчелеге исәпләү җайланмасы күрсәткечләрен бирә алмауларына борчылалар. Шунда 1 октябрьдан газ компаниясының исәп-хисап счеты үзгәрә. Тик әлегә аны элеккесе буенча кабул итәләр. Әмма газ өчен дәүләт хезмәтләре порталы аша түләп булмый. Безнең программа яңа платформага күчә, шуңа күрә кайсы бер авырлыклар туры килә. Һәм яңа абонентлар бүлеге ачыла, безнең ремонт бара. Шуңа күрә бу вакытлыча гына авырлыклар. Шалтырата алмауга килгәндә моның да үз сәбәбе бар. Түбән Кама газ идарәсендә белешмәләр өчен бер генә телефон. Белгечләр һәрбер кешегә җавап бирергә җитешми икән. Газ өчен күрсәткечләрне торак коммуналь хуҗалыгы хезмәтләре өчен түләгәндә тапшырып була. Квитанциядә яңа счет күрсәтелгән, тик система әлегә 2 банк – Акбарс һәм Сбербанкка килгән. Түбән Кама газ идарәсендә ремонт яңа елга кадәр тәмамланыр дип белдерделәр. Белгечләр әйтүенчә, шул вакытка хәлләр яхшырырга тиеш. Өстәмә 5 эш урыны һәм электрон терминалда барлыкка киләчәк.